Şişmelerge sularga, şişmelerden su alganda su şeşredip oynarga. Oy canı sularda su şeşredip oynarga. Bokşalarga kiresin de güllerge ürülesin. Bokşalarga kiresin de güllerge ürülesin. Gülge karim sina karim sinema dur görünesin. Vay canı kız nurum sinema dur görünesin. Güller tibrelemiken, küpelek güllerge kısa güller tibrelemiken. Ulda meni sağınğanda küpelegim tügeregim, asıl kaşırsan doğaşım jıllap jiberemiken. Ulda meni sağınğanda küpelegim tügeregim, asıl kaşırsan doğaşım jıllap jiberemiken. Bas kızım hep basmasan min basam. Bas kızım hep sen basmasan min basam. Senin baskan üzerine min de gittirip basam. Senin baskan üzerine min de gittirip basam. Ufalarga mingil baram güller alam. Tan yıkısı tatlı yıkışında da oylap alam. Sarı sandıgaş balasın kullarımda oynatam. Harar kuzge şiber tugel elleni gel yaratam. Sandıgaş güngerşin güller isken kuremsin. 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 Şenim singirle, zemarıma küngelim gelsizning belen birge. Sandıgaş küngerşin giller isken kuremsin. Sandıgaş küngerşin giller isken kuremsin.
Сөзіне мақтамас. Ей! Хей! Ой, ой, үгіді бігірек шибәп, ұлануың келіші. Әлләли, бәлләли, қылануың келіші. Сенің кебік матыр егіт, мұрадыңа еріші. Біздің егірті игі қопқа, Ошылада япыла. Әлләли, бәлләли, Ошылада япыла. Оқлы болған егітлерге, Матыр қызлар табыла. Әлләли, бәлләли, Ошылада япыла. Оқлы болған егітлерге, Матыр қызлар табыла. Танышты, қызларны мұң яғынан да сынады. Қазір аш-су ысталықларын тикшерик. Чөнки татар қызы шибәрлеге белән генә түгел, тел йотарлык тәмле ризыклары белән дә танылган. Рәхмәт, қызлар, сыйландык. Хәзер башларыбызны эшләтеп алсак та була. Сылу затлар белем ягыннан да сынатмады. Бар сорауларга да җавап табылды. Кызлар да, жюри да җиңел сулап биюгә күчте.
神秘的等待，星星坠落，风在吹动，终于再将你融入怀中，两颗心颤抖，相信我不变的真心，千年等待有我承诺，无论经过多少的航空，我绝不放手。 이제 나의 손을 잡고 눈을 감아요. 우리 사랑했던 날들 생각해봐요. 우리 너무 사랑해서 아팠었네요. 서로 사랑한단 말도 못했었네요. Ниһаят, озакка сузылган бәхәсләрдән соң дәрәҗәле жюри җиңүчеләрне игълан итте. Алар барысы да матур, алар барысы да шибәр, алар барысы да акыллы. Гомумән мин бик шатланып утырдым. Чыннан да алар бүген инде шушы сәхнәгә килгәннәр икән, алар безнең татарыбызның чын матур кызлары. Аларга бәхет телибез, уңыш телибез, исәнлек телибез. Алга таба да менә шулай матур гаилә төзегез кызлар. Бәхетле булыгыз. Кызлар 7 номинация буенча бүләкләнделәр. Нәтиҗәләргә килгәндә, Сылу кыз номинациясендә Идел буе районы гүзәле Лия Абдрахманова лаек дип табылды. Уңган кыз Совет районыннан Айбикә Фаттахова. Сөйкемле кыз Авиатүзелеш районыннан Диләрә Ибатуллина. Ягымлы кыз номинациясендә Мәскәү районы гүзәле Фируза Галимарданова. Зирәк кыз дип Яңа Савин районыннан Регина Тимербулатова табылды. Зыялы кыз исемен Ләйсән Кашапова алды. Һәм ниһаят татар кызы 2010 бәйгесе җиңүчесе Гөлназ Исмагыйлова, Киров районы. Гүзәл кызларның һәммәсе бүләкләр һәм әлбәттә инде чәчәкләр белән озатылды. Бик көтелмәгән булды, чынысын әйткәндә. Бик шатмын. Якыннарыма, туганнарыма бик рәхмәтлемен, укытучыларыма. Сәхнә ябылуга кемдер бәхеттән,
Әкімдір жеңуіне үз қолынан ышқындырғанға көз яшьләрен яшіре алмады. Тик Мондыкеев тиздән ғырурлану хисе белән алышыныр. Үзләрен алар хәзер шын-шынлап «Мин татар кызы» дип йөртә алачак. Қиғаш қашлары, шымырт қара күзләрі, зифа буйлы нишкә билле, әкшибәр сөңүтләре. Идел буйлары, дулкынлана сулары, бер күрүдә